Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір ителүче газета журналларда ихтибарға лайыклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәбез. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатында нинди көнүзәк проблемалар күтәрелә дигән сорауга бергәләп җавап эзләүне дәвам итәбез. Шәһри Казан газетасындагы акча гына кирип торсын һәм чыкмасын дигән язмада сүз таксида йөрү бәяләренең ни өчен артуы турында бара. Бүтән өлкәдә бәя үскәндә бер такси гына бәя арзан булып калмас бит инде. Аннары «Бриллиантовая рука» фильмында уйнаган Нонна Мордюкова әйтмешли, безнең кешеләр ипи битенә такси белән йөрми. Тавыкларны төрмәгә ябалар дип сөрән салган шул ук Шәһри Казан газетасы. Баксаң, ветеринарияның яңа кагыйдәләре нигезендә кош-кортларны алга таба бары тик читлекләрдә генә асрарга мөмкин булачак икән. Сәбәбе, иректә алар кыргый кышлардан йогышлы ширләр эләктерергә мөмкин. Тиле дигән сайын тигәнәк буе сикерә дигәндәй, безнең ирле-ваклы түрәләребез еш кына шаманы онытып эш күрсәтә башлый. Хәер, мондый тыюлар кертелгәнче үк инде авыл халкы кош-кортны иреккә чыгармыйча асрарга мәҗбүр. Колхоз совхозлар белән бергә беткән җимне кыргый кышлар авыл урамына эзләргә кереште чөнки. Кыскасы, авыл тормышы күз алдыбызда моңарчы уйларга да курыккан үзгәрешләр кичереп бара. Ахыр хәерле булсын. Быел Татарстанда 54 миллиард сумнан артык акчаны юлга түшәячәкләр дип хәбәр итә Ватаным Татарстан газетасы. Аннан безгә ни файда дип кириләрнегә ашыкмыйча гына газета биргән исемлектән кайсы авылларга юл салынасын карап чыгыйк башта. Бик күп авылларга менә дигән юл салынасы икән бит. Бәрәңгене дә шамалап кына үстерүче, сыер малы тотмаучы, кышкырт асраудан биздерелгән авыл кешесе шул салынган юл белән калага гына китеп алагасы кала дигән уй килә бар бу язманы укыганда. Россиядә иратлар хатын-кызларга караганда 10 елга азрак яши дип белдергән Россиянең сәламәтлек саклау министры. Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе иратларның гомерен ничек озайтырга дигән сорауга җавап эзләү белән шөгыльләнгән. Баксаң, без үз сәламәтлегебез турында кайгырта белмибез, аз хәрәкәтләнәбез, тартабыз, эчәбез һәм шуның өстенә симерәбез дә икән. Буларны эстәп иң авыр эшләр һәм корал тотып илне саклау да без ирләр өстенә төшкәнлеген дә кушсаң, килә дә чыга инде гомернең 10 елга кыскаруы. Ирләрне саклагыз, алар файдалы дип кенә әйтәсе кала бу урында. Укудан һәм фикерләүдән аерылмыйча барыбызга да озын-озак гомер кичерергә насыйп булса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлек